MTV. Яңа елны тәмле рецепт, мул табыннар белән каршы алсам, киләсе елын гел сыйлы һәм гел ризыклы үтәчәк диләр. Елның соңгы көнендә Татмус ТВ каналында тәмле көрәш кунаклары, популяр җырчылар Матур гаилә, иҗади пар, Татарстанның атказанган артисты Гүзәл Уразова һәм аның тормыш иптәше Илдар Хакимов булачак. Димәк, 31 декабрь көндезге сәгать 11-дә Татмус ТВ каналында тәмле көрәш карыйбыз. MTV. Һәрбер хуҗабикәнең үз сире, үз линиясе. Гармонияда бул. Яктылыкка омтыл, палитра белән уйна. Яңалык эзлә. Үз линияңне сайла. Традицияләрне сакла. Кукмара, ышанычлы, сыйфатлы, якты, төрле төсле. Вакыт белән сыналган савыт-саба.